Программабызны Китап аштым сәхифәсе белән дәвам иттерәбез. Сүзне хезмәттәшем Ләлә Зайнуллинага бирәм. Исәнмесез. Вакыт дигәнең үзлексез ага да ага. Вакыт агышының мәңгелек асылы туу, яшәү, үлем. Һәр кеше үзе бер дөнья. Гомер буе халкыбызның теленә, мәгърифәтенә хезмәт итүчеләрнең пандемия афәтле бакыйлыкка күчүе зур югалту. Казан Федераль университетының филология факультеты деканы кафедрасы мөдире, милли әдәбиятлар белгече Җәмил Сафиуллин истәлегенә багышланган китап дөнья күрде. Китапны аның шәкертләре төзегән. Эмиль Галимович Сафиуллин беренче буларак бездә Казан университетында эшләгәндә ул чагыштырма методны тәкъдим итте. Китапка Җәмил Сафиуллинның төрле елларда язылган фәнни хезмәтләре кергән. Галим турында хатирәләр урын алган. Әлеге басмада ул вакытта проректор булган Миркасым Госманов заманында татар журналистикасын җитәкләгән Флорид Агзамов, Татфак җитәкчесе Тәлгат Галиуллинның университетта милли җанлы иҗтимагый эшләре хакында искә алына. Аларны 4 декан шул тикле акыл иясе. Һәм менә зур теге университетның зур советларында мин анда шактый ширин булып утырдым. Шушы вакытларда алар күбәюне хәл итә. Әмма хәл иткеч сүзне Җәмилгә әйтәгри. Җәмил Сафиуллин татар шагыйрьләре әсәрләрен рус һәм Европа шагыйрьләре иҗаты белән чагыштырып, аларның милли үзенчәлекләрен күрсәткән галим. Зур акыл иясе булуына карамастан, ул бик тыйнак, үзеннән соң калын китаплар калдырмаган. Тукай яшәгән еллардан ераклашкан сайын аның иҗаты тирәнрәк ачыла бара. Габдулла Тукай тормышы һәм иҗаты 3 томлык басма нәшер ителү шуның матур мисалы. Бөек шагыйребез турындагы мирасны барлаганда яңадан-яңа мәгълүматларга тап булабыз. Әлеге хезмәт 2017 елда Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институтында Тукайны өйрәнү фәнни юнәлешендә башкарылган күләмле проект кысаларында тормышка ашырыла. Безгә бик мөһим иде Тукайны менә нәкъ татар дәрьясендә, татар мөхитендә күрсәтү. Без бу проектны милләтләр эше буенча федераль агентлык үткәргән ключевое слово конкурсына да тәкъдим иткәнек һәм Аллага шөкер, менә күптән түгел генә бу проект анда беренче урын иң яхшы фәнни проект номинациясендә лауреат булды. Яңа басмада китерелгән материаллар архив чыганакларына, хатлар, истәлекләргә нигезләнә. Тукайның тормыш һәм иҗат юлын шул чор милли мәдәнияте белән бергә күз алларга мөмкинлек бирә. Татарстан фәннәр академиясе галимәсе Дания Захидуллина Тукай мирасының гуманитар фәннәрдән аерылгысыз булуын искәртте. Аның әсәрләренә чын мәгънәсендә филологик анализ ясап, татар һәм рус телләрендә шундый китап нәшер итү турында хыялланганнардыр. Һәм менә безнең гуманитар фәнебездә 21 гасырда шундый китапны нәшер итү мөмкин булды. Проект Татарстанның беренче президенты Минтимер Шәймиев фатихасы белән 1000 дәнә нәшер ителде. 3 томлык басма мәктәпләргә, уку йортларына, китапханәләргә таратыла. Татар китабын заман шартларына яраклаштырып, укучыга җиткерү өчен нинди генә ысуллар уйлап табылмый. Алар арасында укучыга кисә китабын тәкъдим итү проекты да бар. Татмедиа бинасында ачылган әдәби кафеда ел буе бер артлы кисә китаплары тәкъдим ителде. Айруча Казан утлары журналы авторлары белән даими таныштырып бардык. Чираттагысы сәхнә журналы тәкъдим иткән Хур кызлары романы. Иң көчле моторлык, иң зур моторлык ул татар кызы дигән моторлык. Ләкин бу гына түгел, татар кызы дигән горурлык та бар. Моңа аның саклыгы да керә, аның башка әхлакый яклары да керә. Алайса хәзер татар кызларының никакка кадәр саклыгы көн үзәк түгел. Это не модно дип урысча җибәрәләр. Авропада шундый бер хлам, шир ургылып керде. Ничек инде әхлаксызлык, бу әхлаксызлык такагыла турды. Роман менә шулар хакында. Китапның тышыннан ук аның каршылыклы атамага ия булуы сизелә. Хур кызлары романы киң җәмәгатьчелектә дөнья масштабындагы проблемаларны күтәрә. Темасы җайсыз булса да, чынбарлык, ширин яшергән, үлгән дип өйрәтә халкыбыз мәкале.
Күренекле мәгърифәтче Каюм Насырый 19 гасырда 25 ел дәвамында календар дип аталган басма төзеп чыгарган. Һәр ел сайын дөнья күргән әлеге өстәл календары сүзгә сусаган, китапны хөрмәт иткән халкыбыз өчен кирәкле мәгълүмат чыганагы булган. Совет чорында календар чыгару дәвам иткән. Кичкенә энциклопедияга тиң басма 2005 елдан тукталып торган. Быел Татарстан китап нәшрияты бу эшне яңадан башлап җибәрде. Хәтерләсәгез, үз вакытында әле совет чорлары дип әйтик, бу численник яисә числолык дип тә әйтүчеләр булды бу календарьны. Ул безнең һәрбер авыл йортларыбызда, һәрбер йортыбызда кадакта эленеп сакланган календарь инде. Шуңа күрә безнең бу продукциябызда халыкка хуш килер дип өметләнеп торабыз. Иң яхшы бүләк ул китап. Туганнарыгыз, дусларыгыз быел китапсыз һәм бүләксез калмасын. Яңа ел һәммәбезнең өенә муллык, бәрәкәт алып килсен дип бу елга саубуллашам.